Ел башында фитнес белән шөгыльләнүчеләр, дөрес туклануны сайлаучылар аеруча күбәя. Ничек аны яшәү мәгънәсенә әйләндермәскә? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Венера Аитова. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны төймәләр шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүгезне, кызылга басып килешмәүгезне. Гомумән алганда ПП, дөрес туклану, фитнес белән шөгыльләнүчеләр саны соңгы вакытта аеруча арта кебек. Менә нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз моны? Замана шундый, кешеләр тагын да күбрәк материалистка әйләнде, шәһвәт, бәдән, физиология турында гына кайгырталар, жан турында анда, үлгәннән соңгы мәңгелек тормыш турында кайгырту юк. Бу дөньяда озак яшисләре килә кешеләрнең һәм ләззәт табып, рәхәтләнеп, бик озак яшисләре килә. Бу начармы соң, Камил апа? Бу әйбәт, ләкин аңа карап бер файдасы да юк. Онкология чыкса, 2 айда сау булыгыз. Ясәдең сәламәт, яшәмәдең, айырмасы юк. Онкология ала да китә. Менә Ренат абый шундук килешмәде. Чөнки кеше бу дөньяда да яхшы яшәргә тиеш. Бу дөньяда авырып яшәп, теге дөньяда гына яхшы яшәп дию бит ул дөрес түгел. Чөнки әгәр дә без бу мәсьәләне бик нык итеп төбеннән карасак, безнең бәхеткә каршы менә соңгы елларда кеше үзенең сәламәтлеге турында күбрәк кайгырта башлады. Шуның белән бәйле бу. Чөнки 90-нчы елларны, күптән түгел узган 90-нчы елларны карасак, ул вакытта бит Бөек Ватан сугышыннан соң безнең илдә үлүчеләрнең саны күпкә артык булды туучыларга караганда. Депопуляция дип атала инде русча әйткән вакытта. Biz әкренеп, biz bütünләй үзебезнең дәүләтне югалтуга таба бара идек. Шуңа күрә менә елдан ел дәүләт башлыклары һәм безнең республика турында әйтәсем килә, бигрәк тә сызыклап. Чөнки менә сез фитнес турында әйттегез, физик күнегүләр турында, ашаулар турында. Мин Рәшәй буйлап bütün регионнарда йөреп чыккан кеше, чөнки үземнең эш буенча менә врачеб культурный диспансерлар дип атала, ул инде менә кешенең менә шул спорт белән шөгыльләнгән, физкультура белән шөгыльләнгән балалар, шуның белән бәйле. Шуңа күрә әйтәсем килә, безнең республикада бер генә дә район юк, менә шул спорт үзәкләре булмаган. Ул бит инде кеше шундай мөмкинлеге булгачтан анда йөри. Өстәмә мотивация шулай бит ник кулланмаска шушы рәхәтлек белән шулай бит. Элек булмаган, бүген бар. Ничек инде киләсе дөньяда яхшы яшәрмен әле, бу дөньяда начар яшәсәм дә дип яшәп булмый бит инде. Шуңа мөмкин түгел. Шулай, Искәндәр, менә ел башында йөри башлаучыларның күпмесе кала. Күп күрәсездер инде андыйларны, ел башыннан башлаучылар, дүшәмбеләрдән башлаучыларны. Хәзерге заманда һәрбер кеше ул фитнесны байлар һәм эшсезләр үтәксә дип саный. Шуның өчен мин бу фикер белән бердә килешмим. Чөнки сәламәтлеккә килгәндә дөрес ашау һәм тәмәке тартмау, эчмәү белән генә сәламәт тормыш алып барып булмый. Чөнки шунда кертергә кирәк фитнесны. Нәрсә ул фитнес? Фитнес ул безнең тормышта төрле ылларга да, кешеләргә дә бик туры килә. Шуның өчен иң беренче чиратта фитнеска килү белән хәзер тотына башлар зур весларга, белмәгән кешеләр. Шуның өчен иң беренче специально даими әзерләнгән тренерларга мөрәҗәгать итеп, беренчедән 0-дан башлау мөһимрәк, чөнки Димәк, фитнес белән шөгыльләнү әле бу язылып, шунда үзең йөри башлау гына түгел. Монда инструктор табырга кирәк, теләсәң ничек кенә моның белән шөгыльләнеп булмый. Фитнес тренировкаларның 2 ягы бар. Беренчедән кешеләр сөйли башлый, менә мин бардым, җилкәмне авырттырдым. Ул нәрсә белән мөһим? Чөнки белми торып интернеттан гына карап, үзеңнең формаңны яхшырту, миңа калса ул дөрес түгел. Син иң беренче физиологик яктан кешенең дөрес мускулларының функционер итүен аңларга тиеш. Син аны әгәр дә аңламыйсың икән, аның өчен бар мохтаҗ әзерләнгән тренерлар. Аңламыйсың икән, белгән, аңлаган кешеләрдән барып сорашлай бит, әйе, Ләйлә. Иң беренче чиратта үз-үзеңне тоярга тиеш кеше. Әгәр дә үзеңне тоеп эшләсәң, ичке дөньяңны тоеп, үзеңә колак салсаң,
То есть организмга колак сала белергә кирәк. Бу тоже иң мөһим әйберләрнең берсесе. Үзеңә колак салмасаң, шундый менә ялгышлар чыгып китәргә мөмкин. Хәзер менә грыжа дигән нәрсәләр бик күп. Шул дөрес эшләмәгәннән инде ул спортзалга киләләрдән авыр веслар белән эшли башлыйлар. Әлбәттә, ул үзеңә зыян китерү дигән сүз. Шуңа күрә беренче чиратта сәламәт яшәү рәвеше ул минемчә синең ичке дөньяң сәламәт булырга тиеш. Әгәр дә ичке дөньяң сәламәт икән, сиңа инде ул сәламәт яшәү рәвешен алып баруы җиңел булачак. Тулы бер фәлсәфә карагыз әле. Айгөл, син дә шушындый фәлсәфәне аңлыйсыңмы син кайсылар рәтендә? Аңлыйм, билгеле. Ел башлан йөри башлаучылар рәтендәме, әллә син дәмир? Мин инде дәвам итүчеләр һәм даими хәзер моны тормыш яшәеш рәвешенә кертүчеләр рәтендә. Фитнес бүген генә кичә генә барлыкка килгән әйбер түгел. Дөрес туклануда һәм кичә генә бүген генә барлыкка килгән әйбер түгел. Ул гел булган, ул һәрбер гаиләдә булган бер традиция. Һәрбер гаиләнең үз традицияләре билгеле. Кемдер тузсыз ашый, кемдер бурычсыз ашый, кемдер анда ниндидер яшелчәләр белән генә тукланып тора. Бүгенге көндә ни өчен бу популяр? Чөнки социаль челтәрләр безнең көндәлек тормышта. Һәркем күрсәтә башлады үзенең нәрсә ашаганын, нәрсә белән шөгыльләнгәнен. Ләкин бу бер генә дә зыянлы дип әйтмәс идем, чөнки әйтик, популяр кешеләр арасында менә мин спортзалга йөрим, менә мин бүген шундый күнегүләр эшләдем дип күрсәтүчеләр бар, әйме? Һәм аларга күп очракта ташланалар. Менә Искәндәр дөрес әйтте, ни өчендер байлар менә акчагызны куярга белмисез, шуңа күрә фитнес тренерлар яллыйсыз, шуңа күрә фитнес спортзалларга йөрисез дип әйтүчеләр бик. Безнең күрә азгынлык формасы. Әйе, ләкин ул алай түгел. Менә берничә кешене беләм, спортзалга йөргән кешеләр үзләренең шулай эшләгән күнегүләрен, ашаган ризыкларын куялар һәм шуларга карап тартылалар. Шулай спортзалга бара башлыйлар. Ә сиңа нәрсә бирәсең ул? Мин аңлыйм, кайбер кешеләргә карап торгач, физкультура кирәк кебек. Син бит инде карап торышка да бик бу бүген кичә генә барлыкка килгән әйбер дип уйлыйсыңмы? Бу кечкенәдән, әйе, бу үзеңне формада тоту һәм үзеңнең ичке дөнья һәм тәнең белән гармониядә яшәү. Менә сиңа мен, дуслар, менә хәзер беләбез, Айгөл, демәк, һәр вакытта үзен формада тотучылардан, Гамилә бая, сез йөрмисезме соң бер кайда? 10 еллык бер алганыем, гум өстендә ачылганы алдым, 5000 тора, кыйммәт түгел аларның, гомумән тиен, фитнес-та шөгыльләнү кыйммәт түгел. Икенчесен 5 еллык алдым, нимәште янда, Кабалар төбәсендә. Бер тапкыр да бармадым, ирендем бара, шу килеш янды ул ниләр, абонементлар. Уйлыйм, фитнеска залга йөрисе юк, иң зур булса, инде тренажер булса, отжимание ясарга була, урамга чыгып йөгерергә була. Нигә аны өчен залга йөргә аптырыйм мин? Аны дөрес итеп анда тусовка җире ул, какой-то бер. Ник алдыгыз сез анда, менә ник алдыгыз үзегез? Сез ни өчен алдыгыз? Дурак булды, менә шулай сөйләүчеләргә алдандым да инде. Белә, матур кызны утырталар, саталар ишалар аны. Саталар, шуларга алданып алганым, әрәм булды. Ренат әфәнде килешмәде. Кыйммәт түгел фитнеска йөрү, арзан ул. Әйдәгез, без фитнес дибез, шунда ук кушып җибәрәбез, ашау рәвешен дәйме? Монда әзрәк кенә уйрак кирәк. Иң беренчедән йөрергә теләү менә үзең ничек хис итәсең, бу санитарный культура дип атыйбыз инде без аны. Вот. Әгәр дә кеше үзенең сәламәтлеге турында кайгырта икән, ул фитнеска да йөрергә может, фитнеска йөрергә мөмкинлеге булмаса, барып табиблар белән киңәшләшә дә, аннары соң башка төрле физик күнегүләр бирергә мөмкин. Ул бит обязательно теге тренажерларда, аннары соң штангалар күтәрү генә бит ул дөрес түгел. Иң яхшысы кеше өчен, кеше ничек яралган? Кеше йөрер өчен яралган. Штанга һәм башка йөрләр күтәрер өчен түгел. Иң яхшы кешенең сәламәтлеге өчен йөрү. Хәрәкәтләнергә кирәк. Әгәр дә без кешенең сәламәтлеген причиналарын, сәбәпләрен, нишләп кеше авырый дигән, нәрсәдән авырый дигән, аның сәбәпләрен белсәк, менә бөтен дөнья сәламәтлек саклау үзәге аны 3 группага бүлгән. Беренчесе предотвратимый, ягъни безнең үзебездән тора. Без аны менә йөрсәк, анда гиподинамия дип аталган. Менә беренче урында бүгенге көндә кешенең сәламәтлегенә кыенлык китерә торган ансы гиподинамия. Чөнки бит парадокс. Елдан ел хәзер кешенең тормышында машиналар барлыкка килә, стиральный машиналар, һәм башкалар нидә гаиләдә дә ничектер физик
эшне бик күп эшләмибез, чөнки безнең өчен машиналар эшли. Ренат абый, гомумән алганда сез безнең физик яктан активлык хакында сөйләшәсез, шулаймы? Ә без бүген гомумән алганда әле бәйлелек хакында сөйләшәбез. Бәйлеләр? Шушы бәйлелек, зависимость дип әйтәләр, име? Менә әйтик, фитнес зависимость дигән, хәтта шундый фитнес бәйлелек дигән шундый термин барлыкка килде. Бу гомара бу яхшымы, начармы? Сез ничек моны бәйлек булса, аның яхшысы юк инде. Монда кеше үзенең нәрсәдән башларга кирәк. Теләгән инде, ничек үземне күрәсем килә, нинди шатка киләсем килә. Аны кайбер кеше бит аның шиген күрми. Аңарга керә башласа, башы белән туктый алмый. Менә ашау буенча орторексия дигән термин бар. Аның диагноз түгел ул, но термин. Орта аның янындагына, рексия ашау. Дөрес ашауның янындагына. Кеше җә итне ашамый, җә баллыны ашамый, җә тегене ашамый, ләкин ул андый төрле күнегүләр бар кайбер кешеләрдә. Ләкин ул аңарга бөтен гомеренең вакытын үткәрә башласа, аның турында гына уйлый башласа, җә кеше фитнеска җиреп, көннәр буенда үткәреп, үзенең тәнен җәрәхәтләнә башласа, менә шул зависимость, бәйләнү дип атала. Шул чакта инде монда булышырга кирәк. Ашау буенча, менә әле бүген генә bir saat элек пациентканы караган идем, аның нервная анорексия дип атала. Нәрсәдән башланды ул? Аңарга кемдер әйткән, син бик симез кыз, ләкин аның симезлеге булмаган. Шуңарга күңеленә алып, шуңарга кайгырга башлап, ашамый башлый бу. Ашамый башлый, әти-әтисе ашарга кыстый башласа, качып кыса торган булган бу. Шул чактан аннары аның үзгәреш башлана. Ничек башлана? Кызгыга карый, үзен симез иттереп күрә. Үзе ул ябык булса да, монда инде психик үзгәрешләр килә башлый. Шул чакта нәрсә булса да, кешенең шиген белергә тиеш. Менә шиген ничек белергә соң? Ничек шушы шиктән чыкмаска, моның хакында сөйләшү безне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмас. Татарстан Яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без инде фитнес бәйлек хакында сөйләшә башладык. Аның билгеләре нинди нәрсәгә китерергә мөмкин? Искәндәр, күпме менә сезгә йөрүчеләр арасында менә артыгын аны яшәү мәгънәсенә әверелдергән кешеләр? Иң беренче чиратта башлаган кеше, әгәр дә надежный кулга эләгә икән тренерга, һәм тренер үзенең фитнесның ничек кирәк икәнен төгәл иттереп җиткерә алса, ул вакытта ул клиент аның мәңгелек клиент дип әйтсәк тә була инде. Шуның өчен бәйлелек ул бит әле менә сез әйтеп киткән идегез, авыр тимер күтәреп җәрәхәтләнү, ул бит һәрбер кеше үзенә хәзер фитнес эшенә кергән, ул шулык стретчинг булырга может, шулык йога булырга может, шулык йөзү, миофасциальное расслабление. Шуның өчен һәркем кеше үзенең күңеленә хуш килерлек төрне эзләп һәм сайлап ала. Шуның өчен әгәр дә фитнес тренер бик тәҗрибәле икән, ул бер кайчанда сезгә җәрәхәтләнергә мәҗбүр итмәячәк. Нәләйлә, син дә бит шушы фитнесны бәйлеккә кадәр җиткергән кеше. Кайчан син моны аңладың һәм ничек моңа җиттең? Безнең хөрмәтле тренерыбыз, һәм тренер ди, күп кешенең бит тренерга акчасы юк. Шулай. Әмма күп кешенең барыбер шулай ук матур булып күренәсе килә, һәм шул социаль челтәләрдән, Инстаграмнан, ВКонтакте карыйсың шул фотографияларны, озыкларын карыйсың, формаларын карыйсың, һәм шундый ук буласы килә күп кешенең. Әмма шул төрле сәбәпләр аркасында акчасы булмаска мөмкин. Мин тренер бер көндә үземнең тормышымда эшләгән кеше түгел. Мин үземне үзем эшләдем дип әйтә алам. Мин инде башта тапшыруның башында әйтеп киттем, үзеңне үзең тыңлый белергә кирәк. Син менә кайчан артыгын шөгыльләнә башлаганын сиздең? Кайчан шушы бәйлекне сизә башладың? Сушка, ничек дип атала ул татарча? Кибенү микәнен дә шулай. Мин сушка үзем белән эшләп караган булды. Ул инде аксымлы ризык кына ашау. Ит, творог, балык, аннары сушканың ахыргы атналарында даже творогны алып атасың, сөтле ризыкларны, тузны алып атасың. Синең тәнең бик матур була, рельеф белән шундый матур, синең кубиклар, мышцаларың бөтенесе күренеп тора. Күзләр генә янмый. Күзләр янмый. Син гел усал.
Минем янда сухари гошама, китеп барасын кешеләр белән сөйләшеп булмый. Син менә үзең белән канагать түгел. Менә мин шуны хис иттем, тойдым, һәм шуннан соң мәйтәм былай булмый. Былай булмый, коядыр шиген табарга кирәк. Менә шулай иттереп... Омар абый, бу перфекционистларга кагыламы беренче чиратта шушы бәйлек? Алар арасында отличниклар бик күп. Аларның бөтен результатлары бик яхшы булырга кирәк. Шуның өчен фитнеска барса, ул тырыша. Аның мышцалары тәне бик матур булырга тиеш. Бәлки ул үзеннән инде булса да идеал куя. Шуңарга якынрак килә. Ризык булса инде узып та китергә бәлки. Ризык булса инде аны 1 граммада лишний булырга тиеш түгел. Шул гына булырга тиеш. Шул чакта үзеңә генә ышану хамасын булышмый. Ал кешеләрнең ул чакта баш белән кирип китә торган булса, аның үзенә критикасы бетә. Менә шул критикасы бетсә, аны тагын бер признак кеше бүтән кешеләрне тыңламый торган була. Алар белән аның турында сөйләшми торган була. Үзенең уйлары турында гына сөйли торган. Кешеләргә истән генә карый торган. Сез булмаган кеше дип. Шул чакта монда инде кеше шиген күтәргә мөмкин. Шул чакта иң яхшысы инде үзеңне тыңларга тыңлай алсаң. Тыңлай алмасаң инде анда ярдәм сорарга кирәк. Якыннарга кирәк. Ренат абый, якыннар нинди роль уйный? Менә бу эштә шикне югалтмаска. Ничектер менә әзрәк кенә. Бар физик күнегүләр, бар ашау. Алар берсе белән берсе ничектер якын. Бик бәйләнгән. Они друг друга восполняют. Шуңа күрә фитнес клуб турында сөйлибез бит, фитнес турында. Кызганычка каршы менә бер яктан фитнес клубларының, фитнес центрларының күп булуы безнең өчен бик яхшы. Чөнки кеше йөрсен, үзенең сәламәтлеге турында кайгыртсын, сәламәтлеген ныгытсын. Әмма дә мин менә табиб буларак әйтәсем килә. Анда табиблар булса да бер врач утыра. Аннарысын, менә мин бүген барасым йөрисем килә икән фитнес клубка. Барам да сатып алам да абонементны. Күп метелим, ничаклы йөрисем килә, нәрсә белән шөгыльләнәсем килә, шуның кадәр шөгыльләнәм. Ул бит дөрес түгел. Табиб белән сөйләшергә кирәк. Табиб булырга тиеш, чөнки бер менә Америка Кушма Штатларында һәр елны 300 меңнән артыграк кеше вафат була, ул аталавыйсыз дип, внезапно сердечный смерть, ягъни йөрәк һәм кан тамырлары авыруыннан. Ә безнең Россиядә ул 500-600 мең кеше. Бу теге фитнес белән генә түгел. Менә авыру кеше йөрәге авырткан, ул бүген авырта, иртәгә вроде нормально. Комплекслы караш булырга кирәк, шулай бит. Бара. Яның бүген давлениесе күтәрелергә мөмкин. Ә шул килеш бара да давлениесе белән. Әле тагын, значит, саунага кирип чыга, оннан чыга да тиз генә тренажерныйга бара, оннан бара да тагын бер нәрсә белән шөгыльләнә. Ягъни аның мөмкинлеген чамаламыйча шул фитнес клубта шөгыльләнә. Бу сүзләр әлбәттә тамашачыларыбызны да уйландырыр чыннан да. Сез әле ашау турында әйттегез, туклану хакында әйттегез. Әйдәгез әле видеозма карыйк, аннан дәвам итәрбез. Минем фикеремчә, дөрес туклану бары тик натураль ризыклар гына ашау һәм үзеңнең ашау режимыңны контрольдә тоту дигән сүз. Хәзер бик күпләр ябыгу максаты белән дөрес туклану режимына күчә. Ләкин иң беренче чиратта дөрес туклану безгә сәламәтлегебезне саклау өчен мөһим. Чөнки мәсәлән кибеттән алган чипсылар, кириешкалар, лимонадлар, конфетлар, төрле полуфабрикатлар безнең организмыбызга зыяннан башка бернинди дә файда китерми. Шуңа күрә кеше аңлы рәвештә дөрес туклануга, натураль ризыклар ашарга күчергә тиеш. Бу безнең заман таләбе дип әйтергә кирәк. Кешенең нәрсә белән туклануына карап, аның үзенә карата мөнәсәбәтен дә ачыкларга мөмкин дип саныйм мин. Һәм мин һәммә кешеләрне дә дөрес тукланырга өндәр идем. Чөнки без сәламәт милләт булсын өчен һәммәбез дә дөрес тукланырга тырышырга һәм сәламәтлегебез сагында булырга тиеш. Айгөл кебек кызларны күргәч, әлбәттә безнең күп кенә тамашачылар да уйланып куйгандыр, шулай бит. Чыннан да бик дөрес сөйләшә, бик дөрес сүзләр сөйли, беркем дә аның белән бәхәсләшә алмыйдыр. Айгөл, син үзеңне дөрес тукланам дип әйтә аласыңмы?
Дөрес туклану нәрсәсен ул иң беренче чиратта? Менә бу сорау белән билгеле диетологлар шөгыльләнергә тиеш. Әгәр дә син фитнес залга барасың икән, билгеле син тренер белән генә түгел, ә тренер диетолог белән шөгыльләнергә тиеш. Дөрес әйтәмме? Һәм мин үземне дөрес тукланаммы дип әйткән очракта, әйе, күпмедер дәрәҗәдә 70% мин дөрес тукланырга тырышам. Ул мин үземне ПП дип әйтәләр, үземне мәҗбүр итәм түгел. Ул минем көндәлек режим. Мин иртән йокыдан торгач су эчәм, боткалар ашыйм, ярмалар, яшелчә, җиләк, җимеш минем рационда гел булырга тиеш, ләкин мин камыр ризыкларыннан да баш тартмыйм. Вакыт-вакыты белән үземә менә шундый бәйрәм ясап алам. Менә бу чыннан да бик кызык. Татар халык ашлары булган килеш, Гамилә абый, гомумән дөрес тукланып буламысың? Була, әгәр татар халык ашларын тирәннән белсәң, чөнки аның бар, ябыктыра торган диетага күчсәк инде, бөтен кеше ябыгыра кирәкми бит инде. Кычыткан ашы бар, балтырган ашы бар, салатлары бар, тузганак белән ясый торган, ул тулы бер план. Сез җәйге ашларны әйттегез хәзер, кышкыны нишләргә? Кышкыны аларны бузга катырып, кышкыны да ашарга була, киптереп, кипкән кычыткан яфрагын. Камыр ризыкларын бит ярамый дип әйтәләр ашарга, әгәр дә дөрес туклануда булса. Ябыга торган кешегә ярамый. Ярамаган кешегә ярамый, ярамаган кешегә ярый. Чөнки диетология күп тармаклы. Кайбер кешегә вес яхшы итеп ашарга кирәк, калория кирәк. Мәсәлән, мин камыр ризыгыннан баш тартмыйм дидем. Бу очракта мин чүпрәдә пешкән әйберләр ашамыйм. Шул ук вакытта грубого помола дип әйтәләр, әйме ул көрпәле оннан. Менә шундый очракта, көрпәле оннан әзерләнгән очракта бу сәламәтлеккә зыян түгел, бу киресенчә файда гына. Әмма кемгәдер ул зыянны көрпәле он кайбер кеше гомумән агу. Мәсәлән, инде гаип итмәгез, сыер сарыкка арышын ашатсаң үлә. Менә шуның өчен кайбер кешегә дә арышыны яки көрпәле он ярамый, аның ашказан ананы эшкәртми. Чөнки менә шуңа күрә монда профессионал табиб яки медицина белеме кирәк. Кайбер кешегә ак рафинерлы он кирәк, чөнки аның ашказанында эшчелек югары була. Һәрберегездә дөрестлеге бар әйткән сүзләрегездә. Монда әйткән ик бит инде. Врачебный контроль дип атала ул. Ул диспансер, диспансерный контроль. Табиб тикшерүе. Шуның өчен без вакыты буенча бер ай үткәчме, 2 ай үткәчме табибка кирип, тикшеренеп, үземнең рационымны күрсәтү, үземнең физик активностьны күрсәтү, бу бераз ял итәргә кирәкме, монда киптерүемне туктатырга кирәкме, камырда ярый бит ул. Аның күплеге кирәк. Мин күпме ашыйм яны, көннәр буе камыр тутырып ашасам, аның файдасы булмас. Ләкин Хаман сайын кибе беткән, тәмсез, тозсыз, борычсыз ризыкны ашасак, аның рәхәте бетә гомернең. Тәме бетә дөньяның. Монда өстәп әйтим әле, камыр турында. Без бит инде яшьтән камыр ашап үскән кешеләр. Әни инде безгә гел пончиклар, өчпечмоклар, пироглар пешерә иде. Бәләкәй вакыттан шуны ашап үскәч, мин хәзер дә үземә чүпрәле ризыклар, ничек дип әйтим, Ашыйсың. Моны бит инде безнең әби бабаларыбыз да ашаган, һәм без дә бөтенләй аннан баш тарта алмыйбыз. Мин әйтмәдем, иң мөһимен вакыт турында. Иртәнге якта кешенең организмы бик нык эшли, обедка кадәр. Ул бик актив. Шул вакытта ашасаң, бөтен тәмле әйберләрне тешкә кадәр шулай. Ринат абый, гомумән сәламәт яшәү рәвешен сайлап, менә сайлаган очракта да сәламәтлеккә зыян китермәүдә алтын урталыкны табыла. Нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Бөтен әйберне ашарга кирәк, әгәр дә синең организмың менә әйтеп киткәнчә нәрсәнедер, ниндидер бер матдәне кабул итмәскә мөмкин. Алар андый кешеләр бит инде ул бик күп түгел. Кызганычка каршы аллергия дигән хәзер зәхмәттә чыкты бит. Менә минең ризыкның иң беренчесе күп итеп ашамаска, аны әз-әз ешрак ашарга кирәк, беренче. Икенчесе, ул менә чиста продукт булырга тиеш. Чөнки адаптация дигән бар. Менә безнең без
Өйрәнгән, менә үзебезнең җирдә үскән продуктны ашасак күбрәк, менә безгә күбрәк файда була. Каяндыр килгән матур итеп оформить иткән, әллә нинди җиләк җимешләрне ашаганга караганда үзебезнең кәбестә, чөгендер һәм башка әйберләрне ашасак, ул безнең организмыбыз өчен күбрәк файда китерә. Чөнки без туганнан бирле, хәтта ананың карынында үскән вакытта, ана кеше ашаган вакытта, безнең организм шуңа күнеккән. Әлбәттә, килешмәү мөмкин түгел һәм гомумән алганда, мондый эшләрдә аек акыл белән фикер йөртергә, аек акыл белән эш итәргә кирәк дигән. Шушындый теләктә сау булашабыз, исән-имин булыгыз.